Заявка. Они заявка беріп қоймадың олға табы керек. Вот на керек. Халатын давай хайыр жылдар. Ол сайтына кіріп, ол справкаларын алып шығарсыз. Бір қарып дұрыс болған, өзгертіп жаңасы алып қайттым. Мөнир Туктаров һәр алдашының нинди йомыш белән йөргәнен, мәшәкатен, борчуын белә. Бура киртә алмалы, кече, урта һәм югары пәнәче үз идарә составына кергән 5 авылда аңа үзенеке кебек якын. 5 авылына бір итеп, атнаға бір мәртәбә, бүтін 5 авылында әйләнеп, халық белән очрашып, халыкның үзүрләрен тыңлап, авыл җирлегенә бүтән кеше дә килеп тә бетәлмәй, өлкәннәр бар, аларның үзүрләрен тыңлап, 30 елда артык гомер үткән шушы хезмәттә. Җирлектәге тәртип өчен авыл җирлеге җаваплы. Халык, район җитәкчелеге белән уртак тел табып эшли белү кирәк, ди Мөнир Туктаров. Ниятлаган эшләрен килеп чыкса, күңел кирип китә, тагы шәс килеп китә. Халыкның көнкүреш шартлары яхшыра бара, потребностьлары, теләкләре дә орта бара. Асфальт юл сырыбыз, урам яктырткычлары менә рәхмәт президентыбызга багана аша урам яктырткычлары, яхшы яктырткычлар. Төнгүлектә халык хәзер сәламәт яшәү рәвешен алгарак ала, эштән кайткач бер кат мал-товар караганнан соң урамда йөрергә чыга халык. Шәһәр халкы белән авыл халкы икесе дә ике куллы, ике аяклы. Авыл халкына да шундый мәдәни әзрәк услугалар килә. Шулай ук медицина өлкәсендә дә шундый таләпләр арта кешенең. Соңгы елларда ике авылда күп функциялы үзәк мәдәният йорты салына, ФАП ачыла, зиратларны тәртипкә китерәләр. Салада да, калада кебек халык йортларга душ кабиналары куя башлаган, су җиткерү мәсьәләсе килеп баса. Республикабызның гранты белән без икенче скважина казыдык. Һәм инде суның күләмен арттыру йөзеннән бүген көндә эш башкарып киләбез. Өстәмә су башчысы куярга. Үткән ел Татнефтьнең авылга ярдәм грантында катнашып трактор уталар. Кышын юл чистартырга үз техникалары бар хәзер. Җитәкче кирәк дип йөрмәсә, онсы да булмас иде әлбәттә. Тормыш шартлары җайлангач, яшьләр авылда кала, үз эшен булдыра. Авылда 12 фермер хуҗалыгы бар. Кайсына колхоздан калган ферма бинасын тапшырып, икенчесенә бушкырда урын бүлеп, кышчылыкны җәелдерәләр. Суточный шибиләр алып үстерүдән башланды ул, бер 15 ел элек әкренләп хуҗалар башта өйләрендә үстерделәр. Аннары уже авыл җирлегеннән шушында җир бирделәр дәген, шушында төзүдә инде. Любой сферада мөмкинлекләр бар, эш барса, эшне алып баручы булса. Икенче бер фермер урман буенда авыл туризмын җәелдерә. Җәен моннан кеше өзелми. Безнең 12 от йөри менә шулай маршрутларга, маршрут безнең бара бәлки 1 сәгать, 2 сәгать иренергә киләләр, атта йөрергә, фотосессияларга киләләр, матур җирләргә. Әзрәк җыкласаң, күбрәк эшләсәң, курыкмасаң эшләргә, авыл җирендә эшләргә була. Фермерларыбыз свадебный генерал түгел, чын тормыш итәргә, тамак туйдырырга, гаилә алып барырга хезмәт итүче фермерлар. Бабайларның бер сүзе бар, аягың тәпелтәмәсә, авызың шәпелтәми дигән. Авыл җирлегендә эшләргә теләгән кешегә мөмкинлек бар. Программаларны энәсеннән җибенә үзебез өйрәнеп, халыкка аңлатып, актив кешеләргә тәкъдим итеп, әйтергә кирәк, аларны кайбер кеше бит инде авыл кешесе һаман да кыягат эше белән шөгыльләнергә курка. Документлар тупларга, район оешмалары белән бергә аларга ярдәм итәргә тырышабыз. Җирлекнең сулышын тоеп, шулай 37 ел хезмәт итә Мөнир Туктаров. Узган атнада президент еллык юлламасын укыганда, ул залга мәртәбәле кунак буларак чакырылды иде. Җирле үзидарә ул туган җирләрен ихлас яратучы, битараф булмаган, ул шәһәрләрен, районнарын, авылларын һәм бистәләрне үсеше өчен җаваплы булырга әзер кыю кешеләр. Мөнир Туктаров, Нина Котельникова, Виктор Кармашев, Җәлил Гайфутдинов, Радик Ибрагимов, Эдуард Гараев. Бик зур рәхмәт сезгә, спасибо. Син кемнеңдер атасы да булырга тиеш, кемнеңдер абыйсы да булырга тиеш, кемнеңдер энесе дә булырга тиеш. Авыл җирлегендәге кеше сиңа килми икән юш белән. Значит, монда авыл җирлеге башлыгына уйланырга сәбәп бар. Эшләгән эшләргә караганда эшләгән эшләре алда бик күп. Шуңа күрә, әгәр дә инде авылның эшен эшләп битердем дигән кеше, значит, бу авылны белми дигән. Зәй районыннан Гөлнә Сайфетдинова, Алмаз Зыятдинов, Яңа Гасыр каналы.